Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы Тәслия ханым Мәҗитова Сөякей авылында туып үскән. Бик күп жанрларда актив эшләүче рәссам буларак танылу алган. Гомере буе балаларга сынлы сәнгать серләрен өйрәткән якташыбыз үзенең шәхси күргәзмәсе белән Татарстан шәһәрләре буйлап турны оештыра. Чираттагысы туган ягы Мөслимдә. Кичкенәдә инде без теге карандаш белән шакмаклы кәгазьдә рәсем ясасак та, тора мин менә уйлый башладым, бу хисләремне нәрсәгәдер төшерергә кирәк иде. Шуңа күрә мин Леногорскийның педагогия училищесына кирип, анда укыдым. Хезмәт юлымны үзебезнең Әмәкәй мәктәбендә башладым. Аннан соң Шаллы дәүләт педагогия институтының фотографын бетердем. 40 яшемдә мин кабат кулыма пумала, карандаш алдым. Якташыбызның иҗаты белән якыннан танышырга райондашларыбыз күп килде. Тантанада Тәслия Мәҗитованың авылдашлары, курсташлары, дуслары истәлекләр белән уртаклашты. Салават күпер шикелле, шундый менә үзе шундый менә шәхес, якты, шундый җылылык бер күп торганнан бер төрле. Менә шушы күргәзмәдә мин аның беренче тапкыр эшләрен күрдем. Эшләре дә аның менә шундый һәрберсе менә төрле төсләрдән матур булып, җылылык белән нур бәреп торган кебек, һәрбер эше үзенә җәлеп итә. Без аның белән Октябрь 8 еллык мәктәбендә бергәләп укыттык. Тәслиянең ул мәктәптә эшләгән елларында мин рәсем ясаганын бик хәтерләмим. Менә мин инде аның бүгенге выставкасына килеп, мин бик шаккаттым. Чөнки аның рәсемнәре шулкадәр үзенчәлекле, шулкадәр матур һәм безнең табигатьне, үзебезнең табигатьне күреп, аның хезмәтләре белән мин бик сокландым. Гомере буе балалар белән эшләгән Тәслия ханым сәнгать мәктәбе укучылары белән дә очрашты. Балалар тормыш конкурс жанрында иҗат ителгән картиналарның эчтәлеге белән бәйле кызыклы уеннарда катнашты. Яңа выставка бик тә ошады. Тәслия апа бик тә матур ясый. Миңа бөтен әйбер дә ошады. Әнкәй безнең шигәргә ярата иде. Менә мондагы рәсемнәрнең күпчелегендә минем инде шигү, бизәкле орнаментларында. Алар барсы да минем өемдә, әнкәйнең истәлеге булып сакланалар бу бендәртишләре. Якташыбызның милли рухлы сынлы сәнгать әсәрләре бүгенге көндә Татарстан музейларында һәм шәхси коллекцияларда саклана. Туган якны өйрәнү музеенда Тәслия Мәҗитова иҗаты белән ай дәвамында танышырга мөмкин. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.